Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Хәзер без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Рабит Батулла пьесасы буенча куелган «Кичер мине, әнкәй» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәнбәт. Музыкаль бизәлешне Фуат Әбүбәкеров эшләде. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 еллар башында язып алынган. Авылда Минзифаның ишек алды. Син нәрсә шауриган шикелле генә тагы бирсең, ә? Кырмаса 40 мәртәбә әйттем бит инде. Барга дип кит. Син нәрсә күзеңне шикәтеп карап каттың, ә? Эй, агай, эй, абзый. Ят юк, әдәп юк. Көпә-көндез кыз башы белән егет таулап бирәсең. Менә атаңа җиткерсәләр әле. Җиткерсәләр ни? Дилебәрән улыга шаган нәрсә? 15 яшендә тумаган килеш егет таулап бирәсең. Барга дип кит. Үзеңә 20 яшь инде әйтәм җирле. 20 булмаса. Миргаян? Саксык кие. Әле син һаман да китмәдеңме ни? Шушы кине Минзифа апа гел җырлый. Чүпрәк баш. Канның былай да кызган чагы берәр ничә утыратып җибәрмәгәем тагы. Кеше бәйрәм итә, мәтрүшкә җыя халык, җырлыйлар, бийләр. Соң кем тыя? Син дә бии, син дә җырла, син дә мәтрүшкә җибар. Бүген җәйнең соңгы көне диләр. Бүгеннән соң кошлар да сайрамас инде. Күке дә тилерә. Син үзең тилергән күке. Бүгеннән соң урманда сак белән сык тавышы гына ишетелеп торачак. Урман сагышка чумачак. Өзми дә куймый да һаман үзенеке. Ә син беләсеңме, Гөлзирәк? Миргаян? Гөлзирәк дисеңме, Миргаян? Менә синең белән мине йөри дип сөйлиләр. Ой, Миргаян, мине үлемнән коткарганнан бирле исемемне беренче тапкыр әйттең. Былай тагылып йөрисеңне белгән булсам, су астыннан сөйрәп чыгармаган булыр иде. Былай типкесендә йөргәнче суга батып үлүең мең өлеш артык. Су астында 3-4 минут яткан кешенең шөрефләре ичкенә микәнни? Элек бердә сәйр итеп үлдең бит син, әй. Сәерле күзеңдә берлау, Миргаян. Китап укыган балаларда мәхәббәт куерта башлыйлар. Кино карыйлар да гыйшык-мыйшык уйныйлар. Әгәр дә менә су астыннан икенче берәү тартып чыгарган булса, аның артыннан да шулай тагылып йөргән булыр идеңме? Ә мин барысын да беләм, Миргаян, ни уйлаганыңны да, хыялыңны да. Әүлия. Кифая сумкасына 50 сум акча салып куйганыңны да беләм. Саташма. Кеше сумкасына акча салырга минем башыма тай китмәгән. Кифаяга әнисе Казанга барырга дип 50 сум акча биргән. Ә ул акчаны Кифая урlaтканмы, төшереп калдырганмы, әллә югалтканмы? Әгәр дә менә акча табылмаса, Кифаяга игәгләреннән каты гына эләгәсен бөтен кеше белә. Җәйкене Әбүбәкер абый белән тимерчелектә бергә эшләгән өчен сиңа акча биргәннәр ие. Моторлы Сәпиткә дип җыя идең, Миргаян. Сәпитсез калдың, ә кешене 1000 бәладән коткардың. Кифая аптырый, 5 унлык иде, 15лек салып куйганнар, ваклап китергәннәр дип көлә. Ә менә калган акчаңа 20 лото билеты сатып алдың. Шуңарга моторлы Сәпит атарга хыялланасың. Аннары Миргаян, әллә ничә тапкыр авылны ташлап качарга җыенганың бар. Әле дә булса бу уеңнан кире кайтканың юк. Аннары техник училищега кирип, токар слесарь булып, кичке институтта укырга хыялланасың, Миргаян, дөресме? Китер көндәлекне башыңны бетерәм, кызый. Миргаян, мин көндәлекне сугышка җиресеннән алып бутылар арасыннан табып алган идем, Миргаян. Аяк көндәлекне дим. Аяк уем изендә китапларның арасында. Аяк бер шаусына ишетсәм, суя син алган. Миннән бергә исердә чыкмый, син мине беләсәң. Исәнмесез, Сәбит апа? Исәнсез. Сәбит апа. Мәктәп бакчасын ташлап качтым. Бер мин генә качмадым. Үзең өчен генә җавап бир. Башкалар үзләре өчен үзләре җавап бирерләр. Шулай инде. Су бир әле, су. Мәгез. Шулай инде. Марс менә Әсфәндиярга нишәвәлес мәктәп бакчасында эшләмичә диясез дә сүз бетәр. Ә мин ата җинаятчы. Нишәвәлес син мәктәп бакчасында эшләмичә. Качып йөрисең, ятсыз. Җир бит дип кычкырырсың. Укытучы апам белән ничек сөйләшәсең син? Мин сиңа Гөлзирәк түгел, син дип синнәгә. Малай яктыгы. Мин дә сиңа малай яктыгы түгел. Марсның кулы авырта. Әсфәндиярларга кунаклар килгән. Шулай инде. Җир кадырга туры килсә, колхоз председателе малайның кулы авырта. Мулла кызың да бит кирәк кашкылыкка бара торган булган. Ничек сөйләшә бит? Мин сезне икегезне педсоветка куйдыртам. Бар. Хәзер үк мәктәп бакчасына. Бар, син әйтәләр бит. Сиңа әйтәм, бар. Бер кайда бармыйм. Мин сезгә нигер баласы түгел.
Ой, ата кулы тимәгән шул сиңа, ата кулы тигән булса сиңа. Бар. Ата кулы тимәгән. Соң мин гаеплемени соң? Атам булмаганга. Миргаян, авырттырдың бит. Берәүз китеримме? Берәүз яраны бик тиз төзәтә, Миргаян. Бәгъдәге ярагатны нәрсә төзәтәсен беләсеңмени соң син Гөлсирәк? Ата кулы тимәгән. Соң мин гаеплемени соң ата булмаганга? Миргаян! Бар хәзер үк мәктәп бакчасына. Бар. Бүген үк мәктәп бакчасына бармасаң үзеңә үткәләп җабрый. Исәнме Зифәтәй? Саугына әле. Зифәтәй, син Миргаянның бүген мәктәп бакчасына бармыйча урманга качты. Зифәтәй, синең яхшы хәбәр белән килгәнең юк, Сәмидә. Миргаянны мактарга килмәгәнсеңдер, шәт. бик мактар иде Зифәтәй, бик мактар иде. Тагын ни эшләгән, нигә җанымны кыясың? Зифәтәй, син Миргаянны мәктәп белән бергәләп, Син, акылга. Сәмидә, яман хәбәр алып килсәң, башта әйтми интектерәсең. Я әйтим, зинһар, нинди сөенеч алып килдең? Менә син Зифәтәй, син мәктәп белән бергәләп, малайыңны акылга утыртасы урынга. Нишлисең? Һаман аны яклап маташкан буласың. Аны мин дә якланасам, кем генә яклар икән соң? Бәлки син аны үзең кытырта торгансыңдыр, а? Сугыш кыйнаш дия торгансыңдыр, а? Синең, Сәмидә, башка әйтер сүзең юк ахрысы. Ир бала сугышыр да, татуланыр да. Мин класс җитәкчесе Зифәтәй. Укучыларның һәрбер адымын күзәтеп, тикшереп торырга тиешмен. Менә бүген дә мәктәп тишәрлегендә эшләмичә урманга качты. Бар кешедә урманда булганда, бер Миргаян гына бакча утап ятмас инде анысы. Син малайың кебек кире беткән кеше икәнсең. Ичмәсәм, ярар Сәмидә, Миргаян белән яхшылап сөйләшермен, кабат алай булмас дияр иде. Аннары син дә беразга тынар идең. Шуннан Миргаян ялгыш кына шырт итсә, тагын чабып килер идең. Яклашып газапланган вакыты, ә? Ай, Зифәтәй, сине Миргаян юлбасар, син аңлап бетермисең. Психология ул бик катлаулы фән. А сине Миргаянда активность, комплекс неполноценности. Нәрсә? Былай барса бөтенләй ата бандит булачак күрдә тор. Син аңа аңлады? Син аңа ата да бераз кырысрак бул. Дөресен әйткәндә, иң шәп тәрбия аяк. Безнең педагогика артык гуманный. Кайбер балага юмалау кирәк, кайбер балага таяк кирәк. Алай гына да түгел ул, Сәмидә. Бер үк балага юмалау да, тиргәү дә кирәк. Тик хикмәт шунда ки, кайчан аны юмаларга, кайчан тиргәгә кирәк икәнлеген генә белеп бетермибез. Зифәтәй, бөтен мәктәпнең кара табы бит ул сине Миргаяның. Син миңа үпкәләмә, Зифәтәй, үпкәләмә, мин дөресен әйтергә өйрәнгән. Менә районда мәктәпләр арасында беренче урынны алыр идек. Синең Миргаянның арасында өченче урынга калдык. Астыртын балалар белән теләсә кем эшли белә ул. Менә син Миргаян кебекләрне өйрәнеп бак. Ни өчен киреләнә? Ни өчен сугыша? Бәлки әле аларны гел тиргәү генә кирәк түгелдер. Киресенчә юмаларга кирәктер. Кем өйрәтәсең әле монда? Син укытучы, минме? Алай бик акыллы булсаң бар. Минем урынга утыр да, үз балаңны үзең тәрбияләп кара. Син минем урынга утырып кара. Юк, инде синең урынга утырасың килми. Тапкач, баланы аны ата белән табарга кирәк шул. Эй, җаный. Зифәтәй, җан кисәк, син миңа үпкәләмә. Бәлки без синең Миргаяныңны Казанга интернатка җибәрбез. Нәрсә? Анда бар да әзер, ашау да, киеме дә, китап дәфтәр турында да кайгыртасы, барысы да хөкүмәт үстендә. Сиңа да Миргаянга да җиңел булыр иде. Әй шул, сиңа да бик рәхәт булыр иде. Яшәргә миңа да бик рәхәт булыр иде. Миңа да, Миргаянга да, сиңа да беренче я икенче урын бездә булыр иде. Кара әле кем, Сәмидә. Син фермада эшләгәндә бик яхшы иптәш, бик яхшы эшче идең, гел беренче урында бара идең. Соң сиңа беренче урын кирәк булгач, ник соң фермадан мәктәпкә эшкә күчтең? Сиңа беренче урын кирәк. Ә ул сиңа кәҗәбә тиеме? Җигет булган бит, үзе хәл итсен. Ә мин үз ризалыгым белән аны интернатка бирмәм. Менә. Ятим дип син узындырдың аны. Хәттин ашты хәзер безне дә, сине дә санамый. Элек алай түгел иде ул. Нәрсә тиргәтләгәнеңне аңладым, Зифәтәй. Янәсе мин класс җитәкчесе булганга гына Миргаян азды. Сарманаева эшләгәндә класс алда бара иде дип кылдылар кайберәүләр.
Бакылдасыннар. Менә институтны гына битерим. Уннары күрербез. Кем яхшы укытучы, кем начар укытучы күрербез. Алай ук дип әйтергә теләмәгән имне Сәмидә. Ярар, Минзифәттәй. Сен Миргаян белән яхшылап сөйләш. Үгетлә. Инде үгеткә кермәсә, кайыш тот. Ярар, берәр рәте чыгар әле. Минзифәттәй җан кисәгем. Мин бит сиңа Ярый, кайнармын дидем бит инде. Менә шулай. Ярый. Сау бул, Минзифәттәй. Сау бул. Керимме? Минзифа! Әбу Бәкер. Исәнме, Минзифа? Әне кәйгенем. Uzayda Abu Bakr. Min hazır Abu Bakr. Иңә килүе дә уңайсыз инде, Минзифа. Уңайсыз булса да килгәнсең бит әле. Үзең күренмисең. Фермада эш күп, Abu Bakr. И мәшәкатьләрен арны булмый. Иртәдән алып кичкә кадәр шунда бетереләсең. Эш күп, Abu Bakr. Үләргә дә вакыт юк. Аннан соң моңар кадәр кибет тирәсендә күренмәгәч, бер бун гына күренеп булмас инде. Минзифа. Мин менә ал чәчәкләр. Abu Bakr. Рәхмәт. Миргаян идәме? Юк. Миргаян бәләкәй чакта үссен әле. Үсә төшкәч үзе хәл итәр, үзенә үзе ата сайлар дидең. Көттем. Вакыт килеп җитте бай, Минзифа. Син һаман ирсез, бала һаман атасыз, мин һаман буйдак. Үзеңә дә ялгызлык дигәндәй вакыт китеп бара бит. Күп көтәргә мөмкин. Әйдә, Минзифа. Аллага тапшырып кушлыйк. Мин инде, Abu Bakr, гомеремнең иң авыр, иң әче чагын кичердем. Хәзер барына да күлектем, ияләндем. Сиңа яманаты чыкмаган хатыннарның да бетәсе юк ич. Мин нигә сиңа? Даным чыккан балам бар. Ходай Тәгалә миннән матурлыкны да кызганган. Эй, Минзифа. Сәер кеше син. Сәерсең, Abu Bakr. Һаман көтәсең. Яшәгән. Әллә шулай гына яшәп бетерик микән, Abu Bakr? Кешеләр күзле сукырлар, Минзифа. Кешеләр күнегелгән матурлыкны гына күрергә өйрәнгәннәр. Әйе шул. Синең матурлыкны күрү өчен маңгай күзегенә җитмәй. Сәер син. Бик тә сәерсең, Abu Bakr. Сәердер. Шуңа күрә шушылай япа-ялгыз яшәүгә дучармын. Иртәрәк очрашкан булсак, ару гына тормыш корып җибәргән булыр идек та бит кырыуын. Очраштык без. Алдан та очраштык. Бер дә хәтерләмим. Сезнең колхозга саламга барган икта. Трактор белән. Бер җылны сезнекләр бездән салам ташыганнар шул. Без тиеп җибәргән идек. Әйе. Син анда барыйңмыни? Булмыйча. Шунда мин сине күрдем. Кыюсыз булдым, сүз кат алмадым. Безнең җегетләр көләр дип куркканмындыр инде. Син анда барыйңмыни? Булмыйча. Икенче тапкырында идарәдә. Анысы хәтеремдә сыман. Мартның 20-ші иде. Мартның 23 иде шул. 15-нче ел китте. Туган җирдән китеп кенә бәләдән кытылып булмый икән шул, Abu Bakr. Миргаян бәләкәй чакта уйлашкан булсак, халык күптән уныткан булагыр инде. Әйе шул. Болай да үз балам кебек булмый, кадерле, якын. Ул да мине үз итә кебек. Алтын куллы бала ул Миргаян. Тимерне аңлый. Хезмәт дәресенең беренче көнендә үк артисттан чабып кайтты да, гел синең турыңда гына сөйли.
Аннары, әлі 3-шідәме, әлі 4-ші кластамы, урамнан шабып қайтты да, әні, Әбу Бәкір абай менім әтейіммі дей. Неге алай деп сұрайсың дейм тігіннен. Соң бар кішілер шулай деп әйді, анасың Әбу Бәкір абай өзі дә меңа гіл ұлым деп дәшеді. Жоқ. Жоқ, Әбу Бәкір абайың сенің атаң түгіл дедім. Өпкелемейінде Әбу Бәкір, ялғанлай алмадым. Не жазылған болса, шуңа разы болдым. Аннары әлі... Ана, Мирғаян да қайтып жетті. Неге, исәнләшмейсің, Мирғаян? Мен сені құрбан етем, Әбу Бәкір абай. Сен мақшы кіші, шәп темірші, мені де үйреттің, рахмет. Тек сен біздің босаған атылап кіріп ялғышқансың. Бұдан сен қапқа кіресіне басма, яме, Әбу Бәкір абай. Мирғаян, мен сені де, әнеңні де яқын көрем. Сен енді жігіт кіші сөйлешірге еді бізге. Кімді стол қатын тұқсасына аяқ атлап көрі олу бір хал. Енді мына түніне 17 яшық жігіт челендайке рәзән шерді беріп. Келішмей, Әбу Бәкір абай. Мирғаян, сен не сөйлейсің? Нәрсе болса шуны сөйлейді. Мирғаян, сен менің білән тіләсән ішіп сөйлеш аласың. Түркі анаңа қышқана. Кім болмағая один шорт, Әбу Бәкір абай. Зен қара ашуланышы мен. Ашуланыш қыншы шығып кетсен. Мирғаян, Олам. Вән шәкәтләріңді! Анам, не ғайбі бар? Ермәсін! Әлігіне оқыту шапан келген еді. Бақшада отырға дейшіді. Урманға қошқандай. Несәсің? Сәмиленің іші шуланың, жүрсін! Ол сеңа Сәмина түгіл. Апа кіші, оқытушы кіші. Апа деп құрмет екен кішіген әйтілі. Аны бір меңнен түгіл біздікілердің бірсі де яратмаяны. Бар, ол сені оқытқан кіші, сеңа апа дейш кіші. Астағфирулла тәуба. Тағыныштанын жертіп қайтқан. Сен нәрсе? Әнкей. Менде әндіре қознасы бар деп білдің мұны. Әнкей. Тиргашыға білесің, әмнәретлер жүрге білмейсің. Сен аны ішіп киім жеткірмәк керек, ә? Әнкей. Мына жамалым да, жаңасын да алмайым. Жүр, шу сәлемеді. Әнкей. Бала. Мәктәптә зарланалар. Урамда зарланалар. Үйге қайтқаштаған азар. Ништәтейм генә икән мен сине. Ништәтейм генә икән. Әллә бәріп кенә үтерейм икән әле үзеңне. Мен сені туғырдым. Мен сені үтірәм деп әткәнде тас қартуына. Һәм шартласып атып та үтіргәнде әнкей. Бейгемін әлі несіға арасыңды. Ой, Құдайым. Ништәтейм генә икән. Ништәтейм генә икән. Әнкәй, қайда минем әти? Кім ол? Минем әти. Ә? Ой, Құдайым. Мирғаян! Сен сатып алған билетлерінің ikisinin sonları туры келем алай. Кет, ялғандыр ол. Міне шын газеті де басқанлар. Міне мында бірсі, міне тағы бірсі. Көрдің бі, Мирғаян? Әнкәй! Икемені тұтқан! Дұрыс түгілдір ол ұлым. Дұрыс әңгімеге Әнкәй! Мұнда матулы сәбит түгіл, мұнда Москвичта машинан атаған әлі нәрселер бар. Мирғаян, бұлай болғаш көпір баш құтты сабайның уатылы біткен матайын алған іші үргеме сәбит аласың айма, Мирғаян! Урра! Мирғаян, мені ортқы тегермешіне гене болса да ұтыртып ауыз ұрамы бұйлап бір тапыр желдірірсің әлі, яңам алай. Нишләп артқы тегермешіне? Алғы тегермешіне ұтырырсың. Artıq seninle güzel yalgıştırıl. Нишләп ялгыш булсын, әнкәй, менә бит, әнкәй, менә. Көктен düşkən байлық бәрәкәтле булмый ул улым. Ушалам дигән кылына көтелмәгәндә байлык бирер дия торган иде безнең әбекәй мәрхүме. Үз көчең белән тапкан байлык кына бәрәкәтле, тәмле була ул улым. Ничек көтмәгән бәхет булсын, әнкәй. Бик көттем мин аны, бик көттем. Матурлы сәбит турында инде ничә ел хыяланам. Шулай булгач моны яхшыгына мин акылдан яздыра алмас. Әнкәй, сиңа шәй яулык алабыз. Китәле. Матур ал калабыз.
Тамшыгын шешегенә ашаган алка тагасын кетергән бит әнкәй. Әнкәй! Миңа бер матурлы сәпит алабыз да. Калган акча сиңа, әнкәй. Сиңа. Гөлзирә! Тукта. Меңзиф апа, тагын бер сөйші, сиңа хат бар ия. Менә. Кемнән? Белмим шул Меңзиф апа, монда кире адресы язылмаган. Кемнән булыр икән соң бу? Миргаян! Миргаян! Ой, Миргаян! Миргаян! Бар, кара кала күрмә. Чыннан да кемнән булыр икән соң бу хат? Исәнме, апа? Кайнар сәламнар белән сеңлең Дилфуза. Ничек болай булып чыга инде бу? Алай эшләргә тиеш түгел иде бит ул. Юк, алай эшләргә аның хакы юк. Я Аллам. Әллә башым әйләнә, әллә бизгәк тота. Бераз сабыр итәргә кирәктер. Сабыр. Әнкәй әллә нишләде? Әллә нинди хаталды? Күземдә курку төннәрен йокламый хәзер. Шаргаланып чыга. Ятырып йөри башлый, я җылый. Сорасам әйтми туганым үлгән ди. Кайда ничек үлгәнне әйтми үзе. Әнкәйнең сире бар Гөлзирәк. Безгә кешеләргә әйтергә ярамый торган сире бар. Әйдә, киттек Гөлзирәк. Әйдә. Кәримме? Меңзифа. Әллә нишәдең син бу арада, Меңзифа? Сулдың, бирештең, башыңда бер уй бар ахрысы. Хәлеңне белергә дип кергән идем. Эшләр хәтәр бит әле, Әбүбәкер. Хәтәр эшләр тора. Сорасам да әйтмәссең инде. Әйтерлек булсам, үзең үгәткән булыр идең. Әйтерлек түгел шул, Әбүбәкер. Әйтерлек түгел. Тора-бара барыбер беленер инде ул беленүен. Меңзифа. Меңзифа. Шулай, Әбүбәкер. Шулай. Мин аманда иске сүз белән йөрим бит инде, Меңзифа. Беләм бит, күңелең мариза, аклың каршы килә. Ялгыз булсам, һич тә дә каршы килмәс идем дә бит, Әбүбәкер. Мин инде авыл җүләре дигәндәй сабыр гына көтәргә күнеккән. Башка берәү булса кырырак тотар иде бит. Алай диме, Әбүбәкер. Сине берәү дә җүләргә санамый. Меңзифа. Яшәк чакта тилләр рәтеннән чыкмадым. Юаш булдым. Үземнән бәләкәйләргә дә каршы сүз әйтә алмадым мин. Миннән этте дә көлә торган иде. Ул су куйганда шалбар балагына кычыткан салып кую дисеңме? Я булмаса, күлмәк җиңнәрен чияләп, бәйләп, каз буты ясап кую дисеңме? Барсын да татыдым. Шаламаска өйрәндем. Ә малайлар у агыртында бут чабып миннән көләләр. Бер вакыт күлмәк ыштанны яшереп куеп, бөтенләй шәп-шәрә калдырдылар. Көндез кайтырга ялып, төнгә чаклы әрәмәдә калтырап чыктым. Үсә төшкәч, кызлар җанына барга яла, тимсенә торган идем. Кызлар да, җегетләр дә мине әдәм рәтенә кертмиләр иде. Мин сүз катсам, кыз өчен бу гая зур кимсете булып саналадыр иде. Хәтта мин зата кайткан кызларның абыйлары 2 тапкыр тотып тукмадылар. Шуннан кызлар җанына бармас булдым. Бар җуанышым эш. Миңа эш кирәк булсын. Анысы шулай инде. Эштән курыккан юганысы. Шуңа күрә иң авыр эшкә мине кушалар. Шулай да нәселсез кеше хисабында яшәдем, Меңзифа. Туганнар да булмады. Колхозда рәнҗетмәде алса. Түлесен түләде. Мактау тактасына төшермәде. Шулай да ялгыз мин, Меңзифа. Әнкәй үлеп япа-ялгыз итте.
Bir garip apam бар, ул да дөнья куйды. Димләп тә карадылар. Барлык тол хатынны миңа димләп торалар ия. Тик тол булсалар да миңа часылар килмәде. Ник? Өйдә авыру әнкәй, гарип апа, андый йортка кем килен булып төшсен. Шуңа күрә ул хатыннарга үпкәм юк. Кеше гарибен түгел, үз гарибен карарга да күпсенәләр хәзер. Шулай, анысы шулай. Берсе, минем яңа күчеп кил, синекләргә баргалап йөрибез дигән иде. Саң? Үзем риза булмадым. Әнине, апаны ташлап йортка керсәм, кешеләр ни әйтер дип уйладым. Инде хәзер әнине дә апаны да җирләдем. Аман япа-ялгызым. Бар куанычым син. Син безнең авылга күчеп килгән көнне мин бәхетләрнең бәхетлесе идем. Тик син каты бәгырле булып чыктың, Минзифа. Үзең ялгызлыктан шулай алмашына барасың кебек. Синең язмыш белән минем тәкъдир икесе бер, Әбүбәкер. Ходай Тәгалә мине дә синең ише юашларның юашы итеп яраткан. Гомерем артык бикә булып үтте. Хәтта әти белән әни дә миңа гел үги кызга караган кебек карый торганнар иде. Бер чакны шулай ике малайның сөйләшкәнен ишеттем. Бер чак җылкырга барганык. Әбәткә туктадык та, кызлар бер җакка, җегетләр икенче җакка җиләк ашарга кирип киттек. Мин нигәдер иртәрәк чыктым да, бер чак Шимайләсе төбенә утырып кузак яра башладым. Шимайләнең икенче ягына мин Салих белән Габдрәүф килеп утырдылар. Үзләре мине күрмиләр. Тотындылар булар кызларның тетмәсен тетәргә. Тегесе тегелә иде, бусы булай. Хәтта иң шибәр кызларның тузаннарын туздыралар булар. Шират миңа килеп җитте. Син кем белән йөрер идең ди, мин Салих? Дилфуза белән ди, Габдрәүф. Дилфуза минем бер туган сеңлем инде. Үлеп яратам шул Дилфузаны ди. Тик апасы Мигзифаны күрсәм генә котым алына ди. Ай, шул ди, мин Салих. Төшеңә керә күрмәсен ди. Без Дилфуза белән клубка уенга барсак та, безнең җанга җегетләр килми торган була башлады. Шуннан Дилфуза мине үзе белән ияртмый башлады. Әти белән әни дә, нигә инде Дилфузага иярәсең? Сиңа анда ни калган дип итәрли торганнар иде. Ә мин яшеренеп кенә җылый торган идем. Шуннан акырынып барына да күнектем. Ни әйтсәләр дә ачуламыйм да, үпкәләмим дә, җыламыйм да. Тик бер өмет белән яшәдем. Эх, мәйтә. Очрасыны миңа да үзем күп кенә бер ямьсез, сабыр, тыйнак кеше дип. Менә инде мин. Суйганда каплаган. Үзем ямьсез, үзем сабыр, үзем тыйнак. Син шул, Әбүбәкер, соңгарак калып очрадың. Соңгарак. Бер дә соң түгел әле, Минзифа. Менә Миргаянга кадәр булсын бу аңлашу. Эх, бар бит кабахат кешеләре. Юк. Минем язмышымның булай килеп чыгуына бары мин үзем генә сәбәпче. Гаеплеләр юк монда. Бер кешене дә гаепләмим мин. Үзем шулай теләдем. Шулай яшәргә планлаштырдым. Юкса бит мин ялгыз кала идем. Хәзер менә улым бар. Юаныр кешем бар ичмаса. Әниш, җегет булып җитте. Әлдә соң түгел, Минзифа. Яшь бит әлесе. Эй, Әбүбәкер. Мин дә карт түгел. 45 яшь күпмени ул. Самый җегет чак кына. Шаяртма әле. Бераз сабыр итәргә кирәк шул, Әбүбәкер. Сабырлык бар инде ул бездә. Сабыр итми кая барасың? Шулай кирәк бит, Әбүбәкер. Эх, Минзифа! Бәрәш. Минзифа! Минзифа! Әбүбәкер, ярамый. Минзифа! Әбүбәкер. Ходаем. Минзифа! Ярамый. Бар. Кит, Әбүбәкер. Ой, Ходаем. Мөмкинме керергә? Әллә бер дә юк инде. Мөмкинме керергә? Ой, Ходаем, әллә
Шыннан да шулай инде. Әллә танымады да инде. Кунак димме? Кем? Апа, әле һаман танымыйсыңмы? Син бу бит мин. Дилфуза сеңлең. Таныдым. Hiç de gene de үзгәрмәгәнсең икән. Исән апа җаным, исәнме? Исәнме апа? Тушта. Ник килдең? Бәрәкәт, мин бит сиңа хат яздым, апа. Мин дә сиңа яздым. Килеп йөрмә дидем. Апа, ачуланышмыйк әле. Әйбәтләп кенә күрешик. Күрешмәгәнгә дә бит инде, апа. Әллә ничә еллар булды. Миргаян туганнан алып. Әй, апа, Миргая сугыннан бирле. Миргая Сколько зим. Миргаян. Миргаян бит әле. Ой, апа, шулкадәр сагындым шул Миргаянны. Апа, сине дә шундый сагындым. Менә Имаматти белән килеп чыгарга булдык әле, апа. Менә машинасы янында озаклана. Апа, мин там кияүгә чыктым бит. Allah хәерле итсен. Ана минем Имаматтиным анда. Галимем тел белгечем машинасы янында озаклана. Халык авыз иҗаты буенча галим ул, апа. Менә шулай, апа. Киңәш табыш иттек тә Миргаянны үзебезгә алырга булдык. Апа, миндә бик зур фаҗига. Балам булмый минем, апа. Бу кадәр шаяруларыңның бер нәтиҗәсе булырга тиештер бит инде. Инде, апа. Яшь чагында кемдә генә булмый инде ул гөнаһ, ялгыш я. Яшьлек белән акыл бергә тумый бит инде, апа. Менә шул, апа. Булган гөнаһларымны бүген юарга дип килдем. Бөтен әйберебез бар, җитеш, Аллаһка шөкер. Тик, апа, бала юк. Яныш юк. Осырамага алыйк Имаматтин. Шуна мин аңа. Апамның җилдән туган баласы бар дип, шуны гына алыйк дим. Чит кеше баласын тәрбияләгәнче, үз апамныкына тәрбия итик дип, фәлән дигән фәсмәттән дип. Ай, апа. Удивительно сердобольный ул минем Имаматтиным. Апа, аңлыйсыңмы? Баланы алырга риза булды. Ой, апа. Bir can kizegimde itagime oturdu bir hoştiki de bir süyer idim ama şu kadar sağımdım bir gayandı. Dilfuza, ser aşılıdan da korkmaysın. Ay dapa, benim haberimde söyle birdim. Yaşlı hatalarımı gafı itemidir, şunu bile veselim. Apa, kim karşılandı la? Min aşasa şiver olar. Notega dongas piran karşasa, bitti baş. Apa, min ağa oyuncak alıp kayıttım elimle. Kışkine gene bir maşina. Dilfuza, ул баланың җигет булганын күз алдына да китерә алмыйсыңдыр шул. Аңа бит инде 16 яшь. Ишек буе, 42 размерлы итек кия. Нәрсә? Нәрсә дидең, апа? 42-не кия дидеңме? Боже мой! 42-нче размер. Ой, минем Имаматтин апам үзем белән 38-не генә кия, галим булса да. Апа, 16 яшь күп буламысың ул, ә? Мыегы чыгып килә торган. Үсмер җигет була ул 16 яшь Дилфуза. Ир тавышы керә торган ел була ул Дилфуза. Кирәләргә. Ассаламу алейкум. Ай, имам. Әйдә, кер имам, ярый. Имам, менә бу минем улапам мин сиңа булыр. Апа, әмма бу минем Имаматтиным. Кафедраны биреп, филология фәннәре кандидаты, атаклы фольклорчы. Ярар. Әйдә, имам, хуз. Ярар. Исәнмесез? Исәнмесез. Әйе, кызык кына икән бу яклар. Кызык сөйләшәләр, матур сөйләшәләр. Әле менә машина янында малай шулай сөйләшкәнне тыңлап торып кына да ярты дәфтәр язып алдым. Магнитофонны аласы калган, бурып кына утырыр идек, а? Менә тыңла әле. Шепчек кытырса ябалакка ташана. Кызык бит, а? Бер орчык буе гына малай үзеннән күп олы малайны шулай куркытып җиңде. Шуннан минем янындагы малайларның берсе әйтә, шепчек кытырса ябалакка ташана ди. Менә тагын бер малай булай ди. Әйдә Фәхри киттек ди. Фәхри дигәне
Тұрып тұрды, күтіп тұр, тоқтап тұрды, тұрып тұрды. Қызыға. Бұл тәкбір бұрынғы түрік язмаларында, оннан келіп Қазан арты татарларында ғана ұшырайды. Міне бұл түбекке қоян келіп шыққан деген. Дилфуза, ұзын сөзінің қысқасы, мен сізге Мирғаянны бермейм. Меңзифа құдаша, олай ярамай. Біз бит туғаннар. Балаға біздей бәт болашақ шәһәр. Кинотеатр, шет тілдер мәктәбі, музыка мәктәбі, спорт мәктәбі, барысы да бар. Біз аны міне деген етіп тәрбиелербіз. Өз балам кібік яқын көрермен. Бала яратам мен. Нешек етіп берейім де мен ана сізге. Ол бит менің бар күйінішім, сүйінішім. Yok, нешек болай енді бұға? Тоқтал апа, тоқтал ашықмайлы. Башта ойлашық, кеңешік, я? Меңзифа құдаша, әйбәтләп кенә сөйләшик әле. Без бит инде шит кешеләр түгел. Кайбер кеше баласын ана интернатка берип та тота. Ну, интернат инде ул шит кешеләр кулында. Ә без сиңа әйткәнемчә шит түгел. Үз сеңлегез, үз киявыгыз дигәндәй. Нешек итеп берим ди мен аны сезгә? Шулай инде ул апа. Авыр инде ул. Имам. Аннан әйткәнең бу. Имам. Нәрсә? Бар әле авылына әйләнеп кайт, бар. Сүзләр җый, кешеләрне сөйләндер. Ярар. Мин ни шәйгә кайтып җитәрмен. Бар. Апа. Син нәрсә? Без бит аны бөтенләй алып китмибез. Җәйге кышкы каникулларда синдә торыр. Пожалуйста. Бу дөньяны инде дә аңлап бетердем дисәм, берни дә аңламаганмын икән әле. Бәхетсез булып яратылганымны аңламыйча бер гомер уздырдым. Син матур да, җилбәзәк тә, бәхетле дә, син кешеләрне алдыйсың, кешеләр сиңа ышана, ышанмаган ышанган булып кылана. Алдасаң да, хыянат итсәң дә сине гафу итәләр, яраталар. Мин алдый белмәдем инде. Көне-төне кешеләр өчен эшләдем, мине берәү дә яратмады. Урманда нефтяникларны язан кешеләгәннәр дигәч көлеп куйдым. Үземнән көлдем мин ул чакта. Нәкъ шул аланда атна элек 3 салмыш ир мине тотып алды. Тоттылар да, яулыгымны ачып караганнар иде. Берсе әйтә, Сафия карчыкка бара мин лупшы ди. Куып җибәрделәр. Шул көнне үкреп җылаганымны белсәң, хәтта исергә тиргәләм дә миңа юкмый дип җылаганмындыр инде. Апам, кайсы белән йөрим икән? Хәмит озын таза җигет, ләкин мақат. Хәбир акыллы матур җигет, ләкин тәбәләк. Син матурлыгыңнан төне буе җафаланып чыгасың. Мин синнән көнләшеп төннәр буе җафаланып йоклый алмыйм. Шулай гомер үтте. Гамбәр карчык кебек карт кыз булып үләрмен ахырысы дип язмышыма буйсындым. Тыныч кына яши башладым. Шул чакта бит син миңа сереңне ачтың. Апам, мин авырлы дидең. Беләйдем, кемнән икәнен дә беләйдем, мин бит сукырда чукыракта түгел. Карабаш Кирамыннан. Кирам кабахат мине ташлады. Мин Әхмәткә кияүгә чыгарга булдым. Әхмәт эшне сизмәсен иде. Әйдә апам, хәсрәтен күрик. Бер-ике айга шәргә китик. 2 айдан бала туар да синеке булыр. Син бит барыбер кияүгә чыкмаячаксың. Балалы булу куркынычы юк. Әти белән әни сүгәр дә туктараның шул үтермәсләр әле. Ә мин Әхмәткә кияүгә чыгарга тиеш дидең. Ялындың, ялбардың. Ярый, булсын. Синеңчә булсын дидем. Инде бар авырлыкларны уздырып, Миргаян белән ару гына яши башлагач, нигә дип килеп төштегез? Апа, сиңа ни булды, апа? Апа, Кит. Апа җаным, рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт, апа. Мин бит сине гел яраттым. Хәзер дә яратам. Шуңа күрә ялгышларымны аңладым. Улымны кире алырга булды. Апа, бирсе миңа аны. Бир миңа Миргаянны, апа. Ничек итеп бирим ди мин аны сиңа? Ул бит минем балам. Тудыручы мин, апа. Бу кадәр дә каты да гырлы булырсың икән, Дилфуз, һич тә генә дә үзгәрмәгәнсең. Кешене пычаксыз суям дип башыңа да китермисеңме ничек син? Аннан башка миңа ни тормыш? Миңа бала кирәк, апа. Аңлыйсыңмы, бала кирәк. Үз балам кирәк, кешенекен сорамыйм. Я Раббам. Беләсәң ничә уйла. Ләкин мин моннан Миргаянсыз китмәячәкмен. Дилфуз,
Сен миннән теләсән исра, теләсән таләп ит. Барына да риза, барында эшләрмен. Тик Миргаянга гына тимә. Үтенеп, ялынып сорыйм сиңа. Калдыр Миргаянны. Миңа бала кирәк, апа, аңлыйсыңмы, бала? Кешенекен сорамыйм бит мин. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Рабит Батулла пьесасы буенча куелган «Кичер мине, әнкәй» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Спектакльнең икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Хәзер без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Рабит Батулла пьесасы буенча куелган «Кичер мине, әнкәй» дигән спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәнбәт, музыкаль бизәлешне Фуат Әбүбәкеров эшләде. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 еллар башында язып алынган. Шулай гомер үтте. Гәм бер карчык кебек карт кыз булып үләрмен ахырысы дип, язмышыма буйсындым. Тыныч кына яши башладым. Шул чакта бит син миңа сереңне ачтың. Апам, мин авырлы дидең. Беләйдем, кемнән икәнне беләйдем, мин бит сукырда чукыракта түгел. Карабаш Кирамыннан. Кирам кабахат мине ташлады. Мин Әхмәткә кияүгә чыгарга булдым. Әхмәт эшне сизмәсен иде. Әйдә пам хәсрәтен күрик. Бер-ике айга шәргә китик. 2 айдан бала туар да синеке булыр. Син бит барыбер кияүгә чыкмаячаксың. Балалы булу куркынычы юк. Әти белән әни сүгәр дә туктараның шул үтермәсләр әле. Ә мин Әхмәткә кияүгә чыгарга тиеш дидең. Ялындың, ялбардың. Ярый. Булсын. Синең шәп булсын дидем. Инде бар авырлыкларны уздырып Миргаян белән ару гына яши башлагач, нигә дип килеп төштегез? Апа, сиңа ни булды, апа? Апа, Кит. Апа җаным, рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт, апа. Мин бит сине гел яраттым. Хәзер дә яратам. Шуңа күрә ялгышларымны аңладым. Улымны кире алырга булды. Апа, бир син миңа аны. Бир миңа Миргаянны, апа. Ничек итеп бирим ди мин аны сиңа? Ул бит минем балам. Тудыручы мин, апа. Бу кадәр дә каты нагарлы булырсың икән, Дилфүз, һич тә генә дә үзгәрмәгәнсең. Кешене пычаксыз суям дип башыңа да китермисеңме ничек син? Аннан башка миңа ни тормыш? Миңа бала кирәк, апа. Аңлыйсыңмы, бала кирәк. Үз балам кирәк, кешенекен сорамыйм. Я Раббам. Беләсәң ничуя? Ләкин мин моннан Миргаянсыз китмәячәкмен. Дилфүз, син миннән теләсән исра, теләсән таләп ит. Барына да риза, барында эшләрмен. Тик Миргаянга гына тимә. Үтенеп, ялынып сорыйм сиңа. Калдыр Миргаянны. Миңа бала кирәк, апа, аңлыйсыңмы, бала? Кешенекен сорамыйм бит мин. Әнкәй! Менә таптым. Менә ул кармак таягы. Ана үзе кайтты. Исәнмесез? Исәнмесез? Кем кайтты? Миргаян кайтты. Кит аны. Шундый зур булдымы? Балам, Әнкәй? мин сиңа барында тел белән аңлатып бетерә алмам. Менә бу хатны язган кеше шушы хатын. Исәнме, апам? Апа, гел миңа ошаган ул. Ей-богы, куйганда куйган үзе. Миргаян, мин синең әниең. Сез минем ана? Әйе, син минем балам. Әнкәй? Сине тудырган хатын шушы кеше. Әнкәй? Улым. Сез минем чыннан үз анаммы? Әйе. Әнкәй, алайса син кем буласың? Гомер буе син бит миңа улым дидең. Ул синең апа? Апа? Соң без аның белән бер туганнар. Дөресме шул, әнкәй? Дөрес, Миргаян. Ни өчен соң алайса 16 ел буе моны әйтмәй килдең?
Ни өчен сез безнең янга килеп карамадыгыз? Ни өчен сез минем анам булмадыгыз? Әйтсәм, син мине әнкәй дип әйтүдән туктарсың дип курыктым. Үскә шаңлатырмын дип уйлаган идем. Бу минем сирем түгел, бу Дилфуза әнкәнең сире. Шуңа күрә дә син минем балам булдың да. Рәхмәт, апа, рәхмәт сиңа. Ни өчен ташлап киттегез? Нинди? Аның сәбәпләре бар идеңдә. Миргаям, син әле барсын да аңларсың. Үсә төшкәч барсын да аңларсың. Ни өчен соң алайса бу хатын җилкәсенә ят күтәреп, мине уйнаштың таптың дип 16 ел буе яшәргә мәҗбүр булган? Ни өчен соң син үз балаңны ташлап әллә кайларда йөрисең дә, менә бүген генә аны исеңә төшереп балада уйлыйсың. Берегез гаять зур ятын җилкәсендә тота, ә икенчегез үзе тутырган балага әйләнеп тә карамыйча качып китә. Ни өчен? Бу минем сирем түгел. Алайса әйтегез инде, ни өчен килеп чыкты бу шайтан тәгәрмәче? Мин алдандым. Ул кеше мине ташлап китте. Шуннан соң мин ни эшләргә белмичә сине апага тапшырдым. Әнкәй, син? Мин ялгыз калудан куркып, барына да риза булдым. Әмин. Минем турда берәр нәрсә уйладыгызмы соң сез ул вакытта? Ни өчен соң мин гомер буе эт типкәсендә яшәргә тиеш идем? Атлаган саен, җилдән туган, уйнаш баласы дигән сүзләрне ишетеп туучы. Шуның аркасында күпме кимсетүле караш, күпме кыен күрсен дип дөньяга китердегезме сез мине? Минем атасыз туымда нинди гаебем бар соң бу дөньяда? Ни гаебем бар? Шакларына катырдың син авылны. Бүтін кеше синең турда гына сөйли батырлык. Мен Зифәттәй. Кем белгән бит аны, кем белгән? Үзең әйтмәдең, бездән башка килмәде. Мен Зифәттәй жан кисәгем, син мине дә кешеләрне дә гафу ит диде. Нахак сүз ишетеп яманат тагы бирү җиңел булмагандыр мен Зифәттәй. Жан кисәгем, кем белгән бит аны, кем белгән? Мен Зифәттәй. Шулай да Үзәнисе алып китәргә теликән, каршы торма син. Каршы торма мин Зифәттәй. Нигә кирәк сиңа ул артык кашык? Син үз бурычыңны намус белән үтәп чыктың. Хәзер инде алар интексең. Миргаян китсә, син дә беренче урынга чыгар идең инде чыгуын. Зифәттәй мин түгел. Класс. Шулай итәргә кирәктер шул Сәмиде. Биреп җибәрергә кирәктер. Шулай дөрес әйтәсең Зифәттәй. Үзәнисенә булсын. Беләсәң нишләсеннәр шунда. Зифәттәй җан кисәгем. Безнең китап укытырсында. Хылык канга күчми. Тәрбия иң үзәк урында тора дип әйтәләр. Дөресен әйткәндә шуртым да алай түгел. Әнисенә карыйсың. Әнисенә генә карыйсың. Сәмиде. Юкса әнисенә генә карыйсың. Нишелмәсәң дә акыллы бала туамы? Миргаямнан әлесе төсле кыйгында каплаган. Ничек алай була икәнсең бу? Аңламыйм. Нәрсәсен аңламыйсың инде аны Зифәттәй. Биреп ишеләсең дә. Тәрбияләгән еллар өчен алимент аласың. Ишетелде. Зифәттәй 16 ел бит ул, 16 ел. Уртача хезмәт хакы 100 сум итеп алсак, 25% 100 сумнан күп була, 25 сум була. Ул айга. Хәзер туктале елга күпме була? 25 сумны 12 тапкырлыга, 25 сум 12-гә 2-5-11 күңел, 2-2-4 300 була елга. Хәзер 300-не Мирганга ничә яшәле? 16-мы? 300-не 16-га тапкырлыйбыз. 316-га 4800 сум акчаны кайыртырып аласың да. Вәссәлам. Аңламыйм диюм, Сәмиде. Ничек итеп синең ише сай зиһенле кешеләрне укытучы итеп куялар икән дип әйтүем иде.
Сен аның файдаға сөйлесің, ул сиңа таш белән аңгайга шалт. Алламассың сине Минзифәтте. Кунак бар икән, исәнмесез? Исәнмесез? Сез Миргаянның чын әнисе буласыз икән. Ә мин Миргаянның укытучысы булам. Сәмида Аюкина. Сәмида Аюкина. Исәнмесез? Дилфуза ханым Кыйракова. Я? Ничек укыганда минем алай? Ничек дип әйтим, иптәш Кыйракова. Ул бала дөрес тәрбия алмаган әнисеннән, кичерегез, апасыннан. Бик тупас, сугыш чукмары. Сезгә хәзер аны тәрбияләү бик кыен булачак. Апагым, таза бала сугышмыйча тора алмый. Ул үз энергиясен кая булса да куярга тиешме? Тиеш. Бүре балалары да, аю балалары да бер-берсе белән уйнашып, сугышып чыныгып үсәләр, җан кисәрем. Мин үзем педагогия училищесының 2 курсын тәмамлаган кеше. Тәрбия педагогика мәсьәләләрендә аз-маз фикер йөртәм, так что сезнең борчуларыгыз, җан кисәгем, бехудадыр, ягъни файдасыз. Имаматны белән алынсак, шәһәр атмосферасын алып берсәк, театр, спорт, магнитофон, ягъни окружающая среда. Аны үзгәртер, җан кисәгем. Шулай, окружающий среданы үзгәртер. Мин сезгә бар шуны Остановите музыку! Мин сезгә Прошу я вас. Хорошо итегез. Гафу итегез. Ничек итеп шушындыйларга балаларны ышанып тапшыралар икән? Удивительные вещи творятся на этом свете, Господи. Нәрсә? Ничек? Сөйләштеңме? Барда майлаган кебек барган исемне тагын күпме яздым. Менә тыңлады. Бәлеш салсаң сал зурысын, ягъни юк белән пычранма, кызыга. Менә тагын мондый да бар әле. Ындыратлатып, бармак шартлатып, этләр биреп, кеше көлдереп. Башлайлы шул этләреңне. Кая? Анда машина янында. Имам. Үгетләнеңме, кызыкланма. Бәтнәсен эшләдем бит мин сиңа. Бала үз теләге белән безгә ияреп китәргә тиешле бит мин. Үгетләдем, кызыктырдым. Машинамны бирәм дидем. Улым дип дәштем. Тагын нәрсә кирәгенде, дәречкин. Нәрсә дейте? Дәшми, каршыда әйтми, уңайда әйтми. Волганы мактый, шәп машина авызына керим ди. Сугыны урынына авызына керим ди. Ягъни машинаның авызына керә. Кызык бала ул. У көтәгенә машинаның нәбилә таксистан ким түгел инде. Әйбәт эшләгәнсең. Кызганма машинаңны йөрсен, сиңа күнексен. Имам. Шул кадәр яраттым шул дуңгыз баласын. Хәзер мин аннан башка яши алмам кебек. Имам. Шу инде җәлешкем, җыларга гына торасың. Барда әйбәт булыр. Әллә безгә мәҗлес җыярга кирәкме? Нигә? Точно. Апа! Син безгә үпкәләмә инде, ярыймы? Менә бала да атасына күнегә бара, миңа да шик карамый. Ана менә имам белән мәҗлес җыярга киңәшләштек әле. Шулай бит имам, акчасыннан тормабыз, Что сез? Аш уздырырбыз. Мәҗлес уздырмый булмас урынына аш уздырырбыз. Мин дә сезнең яктагыча сөйләшә башладым инде. Апа, бар шыгымны үз өстебезгә алабыз. Син бер тиен дә чыгармасын. 5 көн торганнан соң исәнме сиңа кадагый. Апа, без сиңа шундый күчтәнәчләр алып кайттык. Имамка! Хәзер Кайдасың инде? Менә, алыгыз, менә. Апа, менә монда кремплиновый күнәк, 2 бар юк. Һәм исле сабан. Ой, апа, исле. Менә апа, ал инде. Кирәкми. Рәхмәт. Алыгыз ал. Сез нәрсә инде? Без мондый гына бүләк табып кайтмагач бигрәк тагы. Кирәкми. Дигән кылына чыгып куяр юлына. Яз Имаматдин абзый. Я улым ничек дисең? Абый түгел сиңа, әти кеше.
Әйе, әтти. Ничек дисең улым, бирәм дигән кулына чыгарып куярды юлына. Мәгънәсе ничек була инде бу мәкальнең? Бу мәкальнең мәгънәсе эзләп тә таба алмаган нәрсәңне бөтенләй көтмәгән яктан ансатна табылган шартларда иде. Менә мин тимерлектә эшләгәндә матай аламын дигән идем. Матай, әнә ул матай. Мотоциклны сезнең калаша. Язып куйык. Матай. Бер кыз акчасын югалткан шуңа биреп тордым. Менә кайчан түләсе билгесез әле. Ой, улым, какое благородство! Рыцарь! Менә шуннан соң менә сәпитлек тә калмады инде менә. Әнә сансы тагын сәпи. Соң велосипед иде сезнең калаша. Димәк, сәпитлек тә калмады. Алланың фарманы, тавык түккән ярманы. Матайлык дип җыган идем. Сәпитлек тә калмады. Молодец, молодец. Рәхмәт, әни. Рәхмәт, әти. Әнкәйсен кая? Гафу итегез. Апам. Нәрсә? Син нигә дәшмисең? Син кая барасың? Миргаян, улым минем. Мин сине бер кайчан да ташламам. Бер кайчан да. Гомрем булып таш басмаса, ташламам җан кисерем. Ә мин анда бүлмә буламы соң? Ой, ул миндә әзерләтә куелган бер үзеңә бер бүлмә. Дачада сиңа ике. Гараж. Гаражда бар даштан. Улым, мәктәбен ишек анда гына, спорт сарае урам аркылы. Йөзе бас синең машинада йөрербез. Син дә йөзәсең менә. Бар шул синең атаң. Суга керсә багор белән тартып чыгарып булмыйсың. Җәннәт. Улым, американский джинсовый костюм алырбыз. Размерың ничә синең? 48. Имам? Болды бұғым. Сен қазір барып председатель янына сарық сойдырсын, өзімді шақырып барлап келсінер. Бар дейді ол. Мен дегенде... Апа, сен ашты әзірләшіға болышырсың еді ярыма, сен бейді ашты бек әйбет әзірлейдің. Ярыма, апа? Миргаян, дөресме шул, син менә шушылар белән китәсең ба? Әйе. Эх, син. Боштан закыштагын. Нишләмәле без ашларга белән яшыгып сикәр. Апа җаным, мин ышты закыш түгел. Мин Миргаянның дусты булам, классташы. Дәшмә! Ох, сеңелкәш. Синең белән сөйләшеп торганда минем вакытым аз. Ана укытучы кыз Сәмилә Аюкина белән сөйләшермәл бу хакта. Кара син аны. Миргаян, машинага алдандың, айырым бүлмәгә мсындың, гаражга каптың. Нәрсә? Әллә минем әтиләниле булып яшисем килмиме? Нәрсә әллә Миргаянга рәхәт яшәргә ярамый дилгәнме? Нәрсә әллә Миргаянга әтисе алып биргән Волгада җилдерергә языкмы әллә? Үземне белә башлаганнан бирле уйнаш баласы. Җилдән туган дигән сүзләргә, шул кимсетүләргә түләү түгелме бу рәхәтләр? Нигә мин андый рәхәтләрдән баш тартыйм? Менә, әни американский сагыз алып кайт. Американский сагыз? Ятсыз. Җир бит син, Миргаян. Авызыңны шалаш кызы яма. Мин нишләгән әле, урлаганмы? Кешеләр эшенә кергәнме? Нинди шикаятым бар соң мине? Кулымны. Әтте аласың яна. Кая чыкмана кая алган аны. Барырмын, калыга рәхәтләнеп яшәрмен, кайталап торырмын, сиңа американский сагыз җибәргәләп торырмын. Нәрсә? Американский сагыз? Бик кирәге бар иде. Син кем әле кызый? Монда кирип кешеләрнең эчке эшләренә такшылып йөрергә. Мүклек сыер. Җибегән. Чүпрәк. Битеңә төкерер идем, төкерегем кызганыч. Ах! Хәзер Миргаян, улым, син нәрсә? Әбүбәкер агай. Миргаянның китүе шым дөресме, Миңзифа? Үзенә куйды инде Әбүбәкер. Үзе сайласын. Соңыннан мине битәрдәрлек булмасын. Артык яхшы кеше шул син. Бала гына бит әле, юкка барга кызыга торган чагы. Каты булсын, аңа да тегеләргә дә. Бала синеке, закон синең якта. Кем исбат итә алган Дилфуза бас икәнлеген? Мин бала чактан ук Дилфузадан куркып үстем. Мин аннан зуррак булсам да гел ул мине кыйный торган иде. Ә мин аңа тырнак белән генә чирсәм дә әтиәне гәләкле, әтиәне мине сүгә. Ул иркә үсте. Бар яңа кием аңа, аннан калганы искесе миңа. Ул бәйрәмдә мин эштә. Әлемне кайтып төшкәч тә йөрәгем жу итеп китте. Әйтерсең, теге заманалар кире әйләнеп кайттылар. Юк, Әбүбәкер. Мин Дилфузага каршы бара алмыйм. Мин аның каршында ихтыярсыз. Нишләдең син, Миңзифа? Баланы бирмәскә кирәк. Миргаянны да җылытып алмас, бузылыр гына. Әйтерсең, мин Миргаянны җибәрергә дип атлыгып торам, Әбүбәкер. Сингатуллина Миңзифа.
Биредә яши dediler, hak mı? Биредә? Siz Миңзифа, Dilfüzer'in apası Миңзифа, siz bulasız. Şulay bit. Әйе, мен болам. Кім? Аңлашылды, Әбубәкір. Баланың атасы да табылды. Слушай, нақ үзе ағайны слушай. Ата хисларын кім генә аңлар? Слушай, кім генә аңлар? Dilfüze икән иде сезнең монда яшәгәнне. Әллә ничек менә вакыты да, җае да чыкмады дигән сымак. Күпме тапкыр бүләк җибәргән җыендым. Тып бер нәрсә, тып икенче нәрсә килеп чыга дигән сымак. Әле менә агайны ниме? Ни? Гәҗиттә укып менә шаккатмай. Миргаян акча атканы. Слушай. Слушай, машина бит бу итсит күдрит. Машина агайны. Бар икән әле күрәсезләр. Кем аткан дигән? Минем улым аткан. Бәхетле авыз, слушай. Құдайым. Әйе, машинаға бетаңа. Әйе, шофер керек. Мына минем сымақ механик керек. Шофер, сен машинаң менен. Балаға ата керек. Нақ шулай, слушай, атаға машина, балаға шофер. Машинаға шофер, балаға ата керек, ағайны, слушай. Тыл хатыңайны, тыл хатыңайны, ағайны, слушай, ир керек. Ну, ертмай ничего, слушай, ертмай ничего, әзірек кіне апшивайт етіп, тақта білән шулай матурғына етіп, апшивайт етіп жіберсәң, әзірек сипләсәң, мәні деген ертмашар, мультфильмдегі ағайны құршақ ертан да әйбетрәк болашағын біләй. Алтын құллы мен Миңзифа. Қоян есен кәшті, су берәді, тамақ келе башласың. Рахмет, ничего, слушай, ничего. Рахмет, жанкисайым, қарашың келіп кетім. Қарал Миңзифа, малай өзіме ұқшаған ма? Учти, үсмәгінге күшті. Олы, Миңзифа, слушай, қояқсың әлі үзе? Қаралы кім, Киран? Айы. Сен bu yurtта хуҗа булып та өлгердең ахырысы? Әнигә, слушай. Әнигә. Син ялгыз хатын, тол хатын. Бала минем үземнеке. Аңа ата, сиңа ир дигәндә агайна, слушай. Бүтән нәрсәне рәтләп куярбыз. Акча бар, каралдык курра, малту бар, агайна алтын куллы Миңзифа, слушай. Агач өчен тимер эшендә вак беләм, слушай. Бу дөньяның тагын әллә кемнәрдә бар икән, Ходаем. Ну, әгәр дә инде йортка кертергә теләмәсәң, малайны биреп җибәр, агайны. Кеше тәмин ана ва менә мондый алтын куллы ягәт булачак. Слушай. Миргаян, сен миннән гомере буена ата таптадың. Менә шушы кеше була инде синең атаң. Карабаш Кирамы. Слушай, Коран син аны шукырмышай. Набузынай. Суйганда паплаган. Миңа булай өзелеп ышарың алданрак белгән булсам, агайны, слушай, анаңа өйләнә идем бит. Килә улым, кил күрешик. Мин синең атаң булам, агайны, слушай. Карабашев, Кирам, слушай. Siz benim atam? Әйе, слушай. Әйе. Менә мин сиңа кәшәне, Карабашев, Кирам булам, агайны. Мастер руки. Миргаянның атасы. Набуз, агайны, слушай, набуз, Миргаянның укытучысы була. Бик шат. Сәбидә Аюп. Бик шат. Агайны, слушай, ничек рәт укайып менә бу минем малай. Шуптыр инде, слушай, шуптыр. Үзем ашаса ятып тормас. Но барысын да булдырыр, әйе. Шо инде, шо. Шо булмаса юк булсын. Ола минем гамоннан җибегәннәрне җинем сыймады, балам, беләсеңме? Син ола менә шушлар менә шартлатып тот. Умырып кайыр. Менә булсын, әйе. Әйе, зурны сөякледән киткән малай. Гөрнәдердә егет үсә, слушай. Нәсел бар инде саллага. Шугын инде ул булай. Әйе, слушай. Тик бу арада әллә нишләде. Нишләде, слушай? Бер шаярып, бер кинәт
тынып кала. Ну, өзім, слушай. Ниндейдир уйы бараның башы. Өзім, уйшан да, шуп да, басынқы да, башлы да, слушай. Алып кетамин аны, кішейтамин аны, Алла. Ул Миргаян белән ни эшлибез инде хәзер? Белмим, Сәмидә, белмим. Мен аны, слушай, сөмін алып кетам, кішейтамин аны ағайыны, слушай. Аның хәзер үз анасы, үз атасы табылды бит. Не Мин генә хәл итә алмыйм аның язмышын. Не анасы, слушай, кем баян килеп шыққан, Дилфузәме? Сен бит уланы ташлап қашты, слушай. Сен аның анасы, ағайыны, атасынданың, слушай. Атасын слушай. Ағайыны, слушай. Бірінің ол сәбіркеге бала, слушай. Дилфузә мында ире белән кайткан Миргаяны алырга. Сәбірке, слушай. Кирәк бит, ағайыны, слушай. Ағайыны, латаға 5000 отқа шаңа мала кирәк бұлғаны. Аксин сәбірке, слушай. Слушай. Менә сиңа берәмәш. Дилфузә. Бу нинди цирк тагын? Сен каян килеп чыктың монда? Жан кисәгем. Не хал? Дилфузә, исән жан кисәгем. Дуңгаз. Слушай, менә Миргаян белән Миңзифа апаның биредә менә яшәвен әйткәнеңне оныттыңмы ни? Менә шушы авылда яшәгәнен әйткән оныттыңмы ни? Син Себерке, матур Себерке, слушай. Мин монда ирем белән килдем. Никахлы законлы ирем белән. Ул кайтканча югал. Ишетәсеңме? Бер тормышны бозсаң, икенче бозарга иреп бирмәм мин сиңа. Кемнең тормышын боза торгандыр бит Алибдаш Кайракова Дилфузә. Хатынлы, балалы ир белән катай уйнаучы син түгелмесең, а? Дуңгаз. Кыз баланы авырлы килеш ташлап качу нәрсә дип атала? Дуңгызлык дип атала. Кыз бала. Мин сиңа башта ук әйттем. Төшер дигән. Төшерүдән узган иде шул. Ни генә булса да, син баласын ташлап качкан аны кеше тәрбияләгән, кеше иткән, ничә абза менә килешәбез, ничә. Мин баламны үзем алам, эшкә өйрәтеп агайны слушай менә шул. Нәрсә? Ах, ата алименщик, а? Слушай, ул да. Алименщик. Агайны слушай. Жан кисәгем. Мин юристлар белән күптән сөйләшеп куйган. Баланың ризалыгы булса, аны тәрбияләр шартлар булса, окружающая среда сәламәт булса, баланы алырга рөхсәт итә закон. Синең нәрсәң барсың, дуңгыз? Син Миргаяны кылакчаларга туздырып, Миңзифа апама йортка кереп, ашап эчеп ятарга да сыңына чыгып тайырга дип килдең. Мин сине үтәли күреп торам, дуңгыз. Боларга слушай. Карагызлар, сизаным, трудовой белән паспортын карагызлар. Агайны слушай. Печать кудмаган җире юк бит дуңгызның. Агайны слушай. Бала чакта курка идем мин синнән. Ташлар дип курка идем. Дуңгыз. Синнән курка торган күлмәк күптән тузган. Осторожно. Вот это да! Әлбәт сәбит бу. Шималин сәбит ола. Ялым әйтәле. Син безнең белән калага кергә ризамы инде. Риза атай! Риза атай дип чукынмыш балай. Ничек матур яңгырый. Я улым тагын бер кабатлар, а? Мин сезнең белән калага китәргә риза атай! Күрдең мәнисе, аның белән буттапша, май саласына кала. Я улым, тагын бер кабатлар, а? Мин сезнең белән калага китәргә риза атай! Улам, мин сиңа кемәле мин сиңа. Син минем әни, анам әнкәй әни. Әни ди. Балаңна шулай, балаңна. Балам менә мин тыңлап торган да син менә буларны тыңлама, балам менә мине тыңламый дип чынлап та синең атаң, агайың. Соң ансы шулай инде, шулай. Синең кеше балам, яшь вакытта инде ул акылсызлыклар була. Мин үз гаебемне таныдым. Миңа син кирәк, сиңа мин кирәк. Шулай бит. Ансы шулай. Шулай син Миргаян минем белән китәргә тиешсең. Менә мин синең өчен bütün sündəşlərə söz verəm balam. Maşina alırбыз, мин сине йөртергә өйрәтермен балакайына. Мин машина йөртә беләм инде. Мин тракторда, машинада, комбайнда, Беларуста йөртә беләм. Без мәктәптә өйрәттеләр инде. Ансы искиткеч, ансы шәп балам. Беләсеңме? Балам. Безнең янда гына балыклы күл бар. Менә мондый кызыл канатлар, слушай. Буны китандан, үз агайны слушай. Арма белән дә, мурга белән дә, сөрәкә белән дә, җәтнә белән дә, ау белән дә тотып була. Миндә капрон җипле брәкник бар балам. Икәү генә моторлы белән төнен идергә чыгарбыз. Менә булай яшәбез балам.
Слушай, Яратам мин балыкка йөрергә. баладай гынам, син әле атан пешергән балык тулпасын ашап караганың юк, менә бер кашык капсаң, үрәлле кырда сикерәсең инде, ягай, слушай. Кит аннан. Ey балам, беләсеңме? Менә төрле үләннәр белән сихрлы дан алдыннан учак янында балык шулпасы пешерербез бала. Бер кашык капсаң, телеңне юдасына куясың. Ей балам, аннан соң син әле атаңның осталыгын белеп бетерсең бала. Юк шул. Әгәр дә син минем белән китсәң, мин сине кеше итәм, валлаһи гасый балакай гынам. Беләсеңме балам? Айны мин анда бит инде берәр урында төпләнергә вакыт җитте. Бик күп йөрдем инде мин каңгырып слушам да сылдым, монда сылганасы улам. Аннан соң мин бит теләсә кай җирдә эшли алам. Мин шофер да, мин балыкчы да, мин балык да, мин слушай. Дуңгыз да. Слушай. Талант күп булганга бер җирдә генә төпләнеп булмады балам. Инде менә хәзер картайган көнемдә берәр җирдә урнашып, синең белән бергә картлык көнемне уздырырга исәм, улым, Миргаян. Бик дөрес сөйләгәнсең, әти. Нәрсә? Әти. Син нima? Чынлап әти дидеңме, улым? Чынлап булмыйча, чынлап билгеле. Сәмид апа әйтә, син атаңа охшагансың ди. Моны әллә каян күреп була ди. Нәг атаң син ди. Бала, күр инде бала кайгырам, күр, улым, слушай, агай. Ярый әти, сабыр ит. Уйлашырбыз әле. Монда уйларлык нәрсәләр җитәрлек. Рәхмәт, бала кайгырам. Җан тартмаса да кан тартар илә шул бала кайгырам. Әти! Мин әти белән китәм. Ул бит мине үз атам, шулай бит атай. Миргаянны танымый башладым. Балагына бит әле. Аптырап калгандыр. Әйтергә генә алсак, бер бала башына ничә яңалык. Улы кыша акылдан язарлык. Күңелем нидер сизенә. Төшкә начар керде. Төшемдә шомырт ашаганымны күрдем. Бакчадагы шомыртны умырып ашыйм имеш. Кулларымда, битләремдә каралып бетте. Кеше күзеннән ничек күренермен инде бу кара килеш? Ни уят, кара йөз белән урамга чыгарга дим. Нашар йоклаганга, күп уйлаганга керә улам дип. Юк, миңа шомырт бердә килешми. Шомырт күр дисәм, гел кайгы хәсрәт була торганы. Бар да рәтләнер Минзифа, бала бераз айнысын. Эй, язмыш, эй, күрмеш. Күпме яманат, күпме нахак сүз күтәреп килдем. Әле яманатын да күтәррим. Үз балам булып үссен, үзән кеше дип белсен, бәлиғ булгач аңлатырмын дип серне яшереп килгән булдым. Әнә, азагы ничек булып бетте. Ярай, мин китим булмаса Минзифа. Шулаймы, Әбүбәкер? Әбәкер абый, утырыз әле. Әнкәс миндә шунда утыр. Син кайда силәк? Син дә утыр. Утырып тор. Әти, атай. Кайсыбызга соң бу сигнал улым? Имамәддин Кираков утыра менә шунда. Дилфуза, син дә шунда утыр. Ярый. Керем атай. Балам, Кил әле монда. балам. Монда ниндидер бер зур җыелыш булырга ошый шикелле, балам. Әйе. Утыра менә шунда. Бирегәме? Әйе, бирегә. Шушының ярадамы? Әйбәт, балам. Я, җыелып беттек бугай. Әтиләр күбәйде, әниләр күбәйде. Башта бер әти дә юк иде, хәзер ишәү. Башта бер генә әни иде, хәзер икәү. Саный башласам 5-6-га тугар. Шулай бит Кирам атай. Алай ук булмас инде ул булган, балам. Яра, тикрларына. Монда карда бик җиткән. Байлык баранса Аллага шөкер, муллага тикер. Ләкин шул байлык аркасында бит 2 ут арасында түгел, 5 ут арасында калдым. Аптыраган йөдәгән, артын нишкә терәгән. Тукта. Аптыраган, йөдәгән, артын мичкә терәгән. Әйбәт сакал бу, язып куйыйк. Аптырысын икәнсе юк инде, барда хәрителгән түгелмесе? Барда хәрителгән шулай. Туктале улым. Без бит егетләрчә барысында сөйләшеп, энәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыктык. Монда башка фикер булырга мөмкин түгел. Туктале, нәрсә сез монда барымнар сымак утырасыз? Әнә без Миргаям белән сөйләштек. Ул мине үзенең атасы дип кабул итте Миргаям. Әйтер шуларга, мин синең белән китәм дигән бала. Улым, җан кисәгем. Менә шунда шул хикмәт егетләр, әниләр, әтиләр. Дилфуза әнигә ярап китсәм, Кирам атай кызганыч. Бик бала. Шундый ул икенә үз атам. Шулай була. Күрмисезме, безнең борыннарда таш бер барам. Таш бер инде балакай. Икесе дә стаканга карап тора. Кирам атайга ярап китсәм, Дилфуза белән Минзифа апа кызганыч. Ниятендә Дилфуза минем үз анам. Минзифа апа мине тәрбияләгән кеше. Рәхмәт, улым. Рәхмәт. Ой, улым. Иге кысыстым нәре бар әле, кызларның Аллаһы бирсәйме. Туктагыз әле. Ничек инде шушы исерек башына атабызын? Монда аның катнашылар. Ношай. Кем исерек?
Миңа салып бергенің булдымы? Кераматай, Айна. Син утыра, Кераматай. Кераматай, менә син дә, менә сез дә мине үзегез белән алып китмәкче буласыз. Шулай бар, Айна. Сезгә ереп тә бик киләсе килә. Ният сендә шәһәрдә рәхәт бит ул. Кинотеатр, мороженое яшыйсың. Волгада йөрисең. Җәннәт инде, җәннәт. Ләкин сезгә ереп китү мөмкин түгел. Ничек? Бала минеке бітті китті басты. Ана бит бала өзі әйтіп тұра, бала ата да булырга тиеш, ағайыны слушай. Ата баланы тәрбияли алый. Булды демей. Син ата алименщик. Җиргә алимент түләргә тиешсин. Аларны да кашып йөрисең. Ана башташуларны туйды. Анасыла Мираянга ябышасың. Иткенә булыр, себерке, слушай. Син түрме акышы. Минем хатынганды ямсыз сүз әйтмә. Алчык кәгазь күсесе. Мен нәрсә әйткәнемне белеп әйтәм, себерке булгач, ағайыны слушай. Себерке, слушай. Алкоголь. Папник. Кошкын. Alo, слушай! Я життизга. Миргаянны ол миннән тапты, ағайыны слушай. Миргаян дилфидә. Яшь вакытта сөешеп та карыйдык та сөбсен. Имам жанна, имам дөрес сөйләмәй. Юк, мин моңа ышанмыйм. Минем хатыным андый булмас. Әнкәй, син нигә дәшмисең? Бу эшләргә синең дә катнашың бар бит. Әйт берәр сүз. Нәрсә әйтим мин? Анаң Дилфүзә, атаң Кирам, мин сине карап үстерүче генә. Минем хатыным бит инде үз гаебен таныды. Менә болай егетләр ниләр әйтиләр. Дилфүзә гаебен таный. Кераматай гаебен юарга ашкына йөри. Бик балам. Соң булса да булсын. Әгәр дә әти дә, әни дә мине үз яннарына алырга телиләр икән, бу бит уңай күренеш. 4 аяклы атта сөтенәдләр картлар. Ләкин шартым шул. Әти дә, әни дә бергә булсын. Ничек, балам? Менә шулай. Кераматай белән Дилфүзә анам законны рәвештә бергә кушылалар да, мине үз яннарына алалар. Менә бу аталы-аналы тигез тормыш, менә бу гаделлек була. Мин туктале улымында мин бер дә аңламадым. Менә шулай. Ата, ана, бала. Ризамы картлар? Дилфүзә, нигә син бер сүз дә дәшмисең? Башка сыймаслык хәл бит бу. Без бит синең белән законлы ир, законлы хатын. Туктагыз әле. Миргаян, ничек килеп чыктысың бу? Менә шулай. Әти белән әни мине үз яннарына алалар да, вәссәлам. Мин тоткан акча да сезгә була. Тукта. Башым әйләнеп китте, тукта. Ярый, утыр. Уйлашыгыз, киңәшегез, мин көтәрмен. Мен риза балам. Кая килеп, кая китмәгән, все-таки син минем баламның анасы. Анасы не дисеңдер, мин сиңа әллә ниге тегене онытып та бөтөрмәгән. Малайда да баш бар икән. Малай китереп кастый. Селкенергә урын калдырмады, сит күрер. Мен риза. Миргаян сине дә, Миргаян откан акчаны да һәм шулай ук сине дә алыр. Инде сүз синдә. Әгәр дә син риза булмасаң, Миргаян автоматически миндә калачак икән, шарты шулай. Я әйт сүзеңне, Дилфүзә. Белмим шул. Нишлим икән, имам? Дәшмә. Җибемә. Андагы булган машина үзебездә дә булыр. Син бит аңа шул машинасы положениесе өчен генә чыгасың, нәрсә мине белми, күрми, сизми бу исемне. Ни хәлләр бар? Мин риза булам. Вакыт җитте. Мин риза булам. Күптән риза. Ә син әни? Риза. Алайса, 3 тапкыр кабатлагыз. 3 тапкыр. Риза. Егет алам диде, кыз барам диде. Рәхмәт, балам. Икегезнең битегез, икегез дә бар килгәнсез, тигез гомер итегез. Голька? Әйе. Әйе. Булды. Кит әле, кит. Тынычлан. Әни дә булды. Никах кына укыйсы калды. Шулай. Менә шундый хәлләр әнкәй. Мин синең әнкәң. Әйе. Сез әнкәй. Алайса мәшәкә. Әни булсаң, сиядә бел. Я,
Мәккәгә рәхәтләнеп, я! Син нәрсә Миргаян булмаганы сөйлисең? Атай, алайса син! Атай булсаң рус табыл, кырыс табыл! Мә, рәхәтләнеп жар ичмасам, үз балайың бит! Кырыс булсын! Минем сүннетне Тынычлан, балам, тынычлан. Мин сиңа су алдым. Минем каршымда синең бернинди гаебең дә юк. Мин сиңа су алмыйм, балам. Булмый, җан кисәгем. Кулым күтәрелми, агай. Булдыра алмыйсызмы? Булмый, балам, булмый, җан кисәгем. Әнгәй, алайса син кыйна! Мә шуны кылсың, әнгәй, мә! Бала. Бәхетсіз бала. Бәхетің болар болған болса, уйнаштан да тумаған болар едің син. Менә бусы, ыштанын умырып қайтқаным үшін. Бусы, олуларды мысқыл икәнім үшін. Бусы, яшьтәшләргә мәрхәмәтсез булганым үшін. Синбәр, башкалай булмам диген. Антит, сугышмам диген. Кабат сугышмам, әнгәй. Әгәр дә мине юкка рәнҗетсәләр, барыбер сугышырмын. Әнкәмә кыенлык китермәм диген. Әнгәйгә кыенлык китермәм. Ләкин кыенлыкны мин китермәдем бит, әнгәй. Олуларны мыскыл итмәмен диген. Олуларны мыскыл итмәм. Әгәр аларга динсез булсалар, мин тагын да рәхимсезрәк булырмын. Әле һаман да карышасыңмы? Нахак әйтәләрме юкмы? Дәшмә син, ятим. Тешеңне кысып булса да түз. Авыртмадымы, балам? Юк, әнгәй, юк! Балакайым минем. Миргаян. Әйкәй, менә минем чын анам кем? Минем чын анам Миңзифа. Ул мине итек белән дә, ул мине укылау белән дә, ул мине ипек йөрәге белән дә кыйнады. Катык куллы йомшак күңелле Миңзифа минем газиз анам булыр. Ничек? Әсин Дилфуза ханым, миңа әни түгел. Синең мине сөяргә дә кыйнарга да хакың юк. Кулың күтәрелми, кызган гына түгел, чит булганга. Әшит көне кыйнау. Ул җинаят. Син минем атам кем карабаш? Сән бала. Юк. Мин эшкә һөнәргә әйтмичә. Әнә кашыгызда тимерче Әбүбәкер абый утыра. Ул минем укытучы. Ул миңа беренче мәртәбә улым дип эндәшүче кеше. Моңарчы мин сезне белмәдем, хәбәргә дә тирабим. Сыгырдыгыз менә яхшы чакта. Артык сүз юк. Мәҗлес тәмам. Әнкәй. Әбүбәкер абай. Әгәр дә сез әнкәй белән бергәләп риза булсагыз, мин сезгә әткәй дип дәшәр идем. Кичер мине, әнкәй. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Рабит Батулла пьесасы буенча куелган «Кичер мине, әнкәй» дигән спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәнбәт, музыкаль бизәлешне Фуат Әбүбәкеров эшләде. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 еллар башында язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушның белән тәмам.